Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре студияда Резидә Шамсуллина. Бүгенге программада Торак инспекциясы Түбән Мактамадагы 6 йортның торышын тикшерәчәк, сәбәбе җирле халыкның шикаятләре. Улкыр хирургыннан медицина полкы начальнигына кадәр юл үтә. Безнең герой Батырлар Татарстан геройлары программасында катнашу өчен гариза биргән. Җиңү белән кайтканнан соң аның планнары зурдан. Әлмәттә лицей укучылары дәрестән соң сирәк үсемлекләр үстерергә программа кодын кулланып, яңа гаджетлар җыярга ашыгалар. Балалар тагын нинди юнәлешләр өйрәнә. Торак инспекциясы Түбән Мактамадагы 6 йортның торышын тикшерәчәк, сәбәбе җирле халыкның шикаятләре. Моннан тыш бистәдә Татарстанның баш дәүләт торак инспекторы Александр Тыгин да күчмә кабул итү үткәрәчәк. Халык белән очрашу администрация бинасында уза. Экранда күрсәтелгән телефон номеры буенча иртәнге 9 яртыдан кичке 6 яртыга кадәр язылырга мөмкин. Әлмәт районында 2 балалар бакчасы ремонтланачак, республика программасына 2 учреждение эләккән. Бу 50-нче Ләйсән балалар бакчасы һәм аның Кишүчат авылындагы адашы. Түбә су системасы, канализация, электр шелтәләрен яңарту, идән һәм ишекләрне алыштыру, диварларны, түшәмнәрне һәм су үткәргеч трубаларны ремонтлау планлаштырыла. Моннан тыш 2 авыл мәктәбендә Миңлебай һәм Ямашта азык-төлек блокларын ремонтлаячаклар. Улкыр хирургыннан медицина полкы начальнигына кадәр юл үтә. Безнең герой элеккеге баш табиб мобилизация буенча махсус хәрби операция зонасына 2022 елда ук китә. Сугыш кырындагыларның гомерләрен саклап калу аның өчен гадәти эш көне. Күптән түгел Батырлар Татарстан геройлары программасында катнашу өчен гариза биргән. Җиңү белән кайтканнан соң аның планнары зурдан. Айболит кушаматлы мобилизацияләнгән хәрби кыр хирургы ул гомерләрне беренче ел гына коткармый. Махсус хәрби операция башланганчы Әлмәт район хастаханәсендә баш табиб булып эшли. Бүген фронтта ул полкның медицина хезмәте начальнигы. Самая главная задача. Полкның медицина хезмәте начальнигының иң төп бурычы тылда медицина ярдәмен оештыру, бәлки сугыш кырында да. Һәм тагын бер бурычларның берсе эвакуация. Бу иң мөһиме, сугышчы яраланган була ала һәм дроннар аркасында чыгара алмыйбыз. Бу медицина хезмәтенең төп бурычы. Медицина бүлеге начальнигы белән бергә төрле шәһәрләрдән табиблар хезмәт итә. 3 ел эчендә аларның эше төгәл сәгать механизмы кебек көйләнгән. Все ребята молодцы, уже 3-й год вместе работаем. Егетләр барысы да тырыша, инде 3-нче ел бергә эшлибез. Нәрсә эшләргә икәнен беләләр, башта куркыныч иде. Моны менә телевизордан гына күрәсең, хәзер әзрәк ияләштек. Без бу кошлар дроннар очканда кая качарга, кайчан качарга икәнен беләбез. Теләсә нинди шартларда эшләргә аны әле студент чагында ук хәрби медицина институтында өйрәткәннәр. Аннары армия була. Һәм менә хәзер махсус хәрби операция. Фидакар хезмәте өчен Айболит берничә тапкыр бүләкләргә тәкъдим ителде. Наград у меня 8. 8 бүләгем бар, шуларның 4-се дәүләтнеке һәм 4-се ведомстводан тыш. Шуларның берсе иң мөһиме Батырлык ордены. Алга таба батырлык өчен, һәлак булганнарны чыгарган өчен һәм күптән түгел Татарстан рәисе республиканың дәүләт бүләген тапшырды. Безнең герой өчен бүләкләрнең берсе аерым кыйммәткә ия. Ул штурм вакытында сугышчан бурычын намус белән үтәгән. Мы участвовали в штурмовых действиях. Без штурмда катнаштык, күзәтчелек ротасы белән бергә разведчикларның берсен ут астында эвакуациялый алдык. Бу бик авыр булды. Хәтта аны искә төшерәсе дә килми, куркыныч. Ләкин без булдырдык. Йолда булганда да Айболит уйлары белән анда, алгы сызыкта. Махсус хәрби операция зонасында гаиләсе турында уйлый. Күптән түгел ул Батырлар Татарстан геройлары проектында катнашу өчен гариза биргән иде. Я думаю, все-таки эта программа много чему научит.
Мен бу программа күп нәрсәгә өйрәтер дип уйлыйм. Әлеге программаның шартларын өйрәнгәннән соң идарә итү тәҗрибәсе булгач, бу программада катнашырга карар кылдым. Тәҗрибә тупларга, чөнки соңгы 3 елда идарә өлкәсендә үзгәрешләр булды. Яңа законнар кабул ителде. Минем уйлавымча, бу безнең хәрби хезмәткәрләр өчен социаль лифт. Алар һичшиксез җиңү белән кайтачак. Батырлар Татарстан геройлары Россия президенты Владимир Путин указы нигезендә республика рәисе тарафыннан тәкъдим ителде. Бурыч махсус хәрби операциядә катнашучылар арасыннан яңа Россия элитасын тәрбияләү. Программага эләккән хәрбиләр яңа белем һәм күнекмәләр алып республика тормышының төрле өлкәләрендә җитәкчеләр була. Вазифалар башкара алачак. Гаризаны 1200-дән артык кеше биргән инде. Саперлар, медиклар һәм хәтта пилотсыз очкычлар операторлары, мәктәп укучылары һәм студентлар үзләрен хәрбиләр ролендә сынап карадылар. Әлмәттә Ожаган уенының муниципаль этабы башланды. Граната! Граната! Гранат не попал! Миналарны табу, шина салу яки дошман лагерына үтеп керү. Буларның барысында сугышчан отряд белергә тиеш. Бу командалар иң яхшылар статусын яулау өчен Ожаган ярышларында катнаша. Отрядта 10 кеше, һәрберсенең үз роле: командир, штурмовик, сапер, медик, хәрби хәбәрче, политрук һәм хәтта пилотсыз очкыч операторы. Соңгы рольне күптән түгел генә керттеләр. Уен хәзер заманча форматта. Монда балалар дрон белән симуляция режимында идарә итәләр. Череди лети туда, и там будет вот такая коробка. Надо к нее прям близко полететь и 2 секунды подождать. Рядом. Прям к ней прям рядом. Командирның бурычы да җаваплы, ул отрядны координацияләү өчен җавап бирә. Хәрби бурычларны ничек үтәргә икәнен хәл итә һәм карта, компас буенча ориентлаша. Аның өчен аерым тест узу каралган. Команданың калган катнашучылары да кул кушырып утырмыйлар. Штурм белән мәшгуль, икенчеләре миналар әзерлиләр. Ожаганның яңартылган версиясы безнең шәһәрдә беренче тапкыр үткәрелә. Катнашу өчен һәркем сайланган роль буенча өйрәнүләр узды. Ребенок выбирает себе роль, и в личном кабинете у него появляется... Бала үзенә роль сайлый һәм шәхси кабинетында аның гомуми 48 дәресе барлыкка килә. Һәм роль нигезендә дә бу безнең заманда Россия Федерация гражданины буларак теләсә кайсы бала ия булырга тиешле база күнекмәләре. Әгәр мин бала булсам, мин һичшиксез үземне барлык рольләрдә сынап карар идем. Чөнки монда тарихны белүдә дә, топографик карта белән эшләүдә, теләсә нинди шартларда беренче медицина ярдәме күрсәтүдә бар. Хәтта шәһәребез дәрәҗәсендә дә Ожаган чыннан да масштаблы булды. Әлмәтнең барлык мәктәпләреннән һәм сузларыннан 22 команда катнаша. Бу бөтен Россия уенының муниципаль этабы. Бүген яшь хәрбиләр шәхси зачет өчен ярыштылар. 8 апрельдә иң яхшы команданы билгеләячәкләр. Әлмәттә юл транспорт хәрәкәтенең сәбәбе еш кына начар юллар була. Бу хакта юл хәрәкәте куркынычсызлыгы буенча комиссия утырышында сөйләштеләр. Машина йөртүчеләр гаебе белән дә авариялар була. Җаваплы хезмәтләр икесе белән дә көрәш алып бара. Довольно-таки много вопросов, конечно. Борчыган сораулар шактый күп кала. Беренче чиратта юлларны карап тотуга бәйле мәсьәләләр. Хәзер авариялелек тематикасы актуальләшә. Мин юлдагы чокырларны күздә тотып әйтәм. Тиздән билгеләр төшерү мәсьәләсе булачак. Безгә аны хәл итәргә, йоклап калмаска кирәк. Әлмәт районында юлларның торышы мактанырлык түгел һәм еш кына юл транспорт хәрәкәтләренә китерә. Моннан 1 ай элек Урсалы микрорайонының проблемалы участогында үлем белән тәмамланган юл транспорт хәрәкәте була. В ходе обследования места ДТП были установлены неудовлетворительные дорожные условия. Юл транспорт хәрәкәте булган урынны тикшерү барышында канәгатьләндерми торган юл шартлары ачыклана. Бу Урсалы микрорайонының Заречный урамы буенча юл участогы. Юлның йөри торган өлешендә 5,5 сантиметрдан алып 7,5 сантиметрга кадәр тирән машина эзләре ачыкланган. Юлда тигезсезлекләр һәм башка төрле кимчелекләр булмаска тиеш. Начар юллар белән бәйле вазгыятны зур йөк машиналары да катлауландыра. Шул ук вакытта машина йөртүчеләр җаваплылыктан качарга тырыша. Через автоматический пуль весового контроля «Русский Актаж» проехала
Рус оқташы ауырлық контролі пункті аша 28.557 йük машинасы узды. Ғымыми массы бойынша күшеріне юкленішінің ортуы, һәм габаритларының ортуы рәвішінде бұзулар білен 297 транспорт шорасы узған. Шуларның 258-і яшырын номерлы. Мындай хукук бузучылар белән эшләү авыр, чөнки юл хәрәкәте иминлеге учреждениесенең вәкаләтләре шикләнгән. 2024 елда алар тарафыннан 466 хукук бузу буенча 183 хат төзелгән, әмма бары тик 32 кеше генә җаваплылыкка тартылган. Утырышта балалар травматизмы турында да сөйләштеләр. Одна из таких предупредительных мер Кисәтү чараларының берсе нәни кешене җәяүле пассажир һәм велосипедчы сыйфатында юл хәрәкәтендә куркынычсыз катнашуга әзерләү. Пассажир балалар тематикасы актуаль булып кала. 2 айда Әлмәт районында 17 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 18 кеше зыян күрә, 2се һәлак була. Авариялар саны узган ел белән чагыштырганда үзгәрмәгән. Очрашуда комиссияда катнашучылар юл хезмәтләре чыгышларын да тыңладылар. В 2025 году запланированы 2 работы. 2025 елда 577 квадрат метр коелган асфальт, 1990 квадрат метр койнар асфальт белән чукырларны ремонтлау, 2410 квадрат метр тузган катламларны рәткә китерү һәм башкалар каралган. Эшләрне 2025 елның 31 маена кадәр тамамлау планлаштырыла. Авария куркынышы булган 2 участок билгеләнде. Әлмәт Ознакай һәм Түбән Мактама Актүбә юллары киселеше. Икенче участок Ленин һәм Җәлил урамнары киселеше. Соңгысында сулга борылу өчен светофор сигналының өстәмә секцияларын урнаштыру тәкъдим ителә. Әлмәттә лицей укучылары дәрестән соң сирәк үсемлекләр үстерергә программа кодын кулланып, яңа гаджетлар җыярга ашыгалар. Балалар тагын нинди юнәлешләр өйрәнә? Алдагы сюжетыбызда. Мобильно. То есть память уже все есть? Память. Да, но все у него загружено, он обрабатывает его, так получается. Әмир Галиев прогресс һәм эстетика яклы. Узак уйлап тормыйча волейболда исәпне санау өчен заманча табло ясаган. У нас очень хорошая волейбольная команда, но Безнең волейбол командасы бик яхшы, ләкин кызганычка каршы безнең исәп таблосы бик тузган. Мин үзе безнең лицейга бүләк ясарга кирәк дигән карарга килдем. Исәптән тыш таблода вакыт, мәктәп исеме һәм хәтта бүлмәнең дымлылыгы да күрсәтелә. Әмирнең беренче моделен җыюга 2 ай вакыт киткән, әмма ирешелгән уңышларда егет тукталып калмый. Планнарында моны Әлмәтнең башка мәктәпләренә тәкъдим итү. Әмирдән аермалы буларак Суфиян гадәти булмаган үсемлекләрне клонлаштыруда үз сәләтен ачкан. Мы выращиваем джинору у нас в лаборатории, мы ее также... Без джинораны үзебезнең лабораториядә үстерәбез. Без аны шулай клонлаштырабыз. Проектның асылы шунда ки, бездә бик күп кеше авырый. Минем туганнарымның кайберләрендә шикәр чире. Шуңа күрә мин моны эшләргә булдым. Бик күпләр инсулин уколына түгел, ә шикәр тотрыклы дәрәҗәдә калсын өчен дарулар кабул итүгә күчтеләр. Джинорадан тыш Суфиян ландшафт дизайнында кулланыла торган үләннәр үстерә. Ә Мансур Сайфиев инде берничә ел микрояшеллек һәм ашарга яраклы чәчәкләр үчетү белән мавыга. Хәтта алар өчен махсус җиһазлар да сатып алган. Выращиваю пищевые цветы виолы. Мин сыгылмалы виолалар үстерәм, аларны ашарга була. Алар менә шундый зурлыкка кадәр 2 ай үсә, һәм аннары 3 ай дәвамында алар чәчәк ата. Аларны кисеп була һәм 5 көннән алар яңадан үсеп чыга. Лицей мондый мавыларны хуплый, бүгенге көндә биредә яшь талантлар өчен 20дән артык төрле юнәлеш исәпләнә. Түбән Мактама халкына үзләре белән 2 комплект аяк киеме алырга туры килә. Берсе машинага барып җитү өчен, икенчесе анда бару өчен. Моның сәбәбе Новая урамындагы юл, ә төгәлрәк аның булмавы. Кешеләр көн саен җирле, сулы һәм карлы бутка буенча йөрергә мәҗбүр. Һәм мондый сынаулар көн сайын. Түбән Мактаманың бу урамында бер кайчанда башка юл булмаган. Жена постоянно с детьми на руках перебирает. Хатыным һәр вакыт буаларны юлга, машинага кадәр кулда күтәреп бара. Аның үзе белән 2 комплект аяк киеме бар.
Резина итек яки галошсыз урам буйлап йөреп булмый. Олылар, балалар һәм пенсионерлар монда көч хал белән йөриләр. Соңгылары аеруча. Өлкәннәр арасында күптән түгел генә операция кичергәннәре дә бар. Мы сами едем. Без ашыгыч ярдәмгә үзебез барабыз. Булай урамның теге янында ашыгыч ярдәм туктый һәм безгә кадәр җәяү күтәреләләр. Халык янгын чыккан очракта да янгын сүндерүчеләр урамда батып калыр дип борчыла. Безнең редакциягә мөрәҗәгать иткәнче алар инде берничә тапкыр хакимияткә мөрәҗәгать иткәннәр. Әлмәт администрациясе матбугат хезмәтендә безгә әлеге юлны төзү буенча смета әзерләнгәнлеге хакында хәбәр иттеләр, ләкин барысы да акчага килеп терәлә. Әлеге участокта инфраструктура шелтәрен комплекслы төзү таләп ителә. Аның җирле бюджет хисабына башкарып булмый. Потенциаль инвесторларны эзләү бара. Түбән Мактаманың Новая урамында 46 күп балалы гаилә җир кишәрлеге алды. 3 йорт төзелгән һәм файдалануга тапшырылган, 6 кеше теркәлгән. Асылда йортлар күбрәк. Без урамда яшәүчеләрдән барлык йортларның да рәсмиләштерелгәнме икәнлеген ачыкларга булдык. Җирле төркемдә 6 кеше үзләренең тораклары түгел рәсмиләштерелгән дип ышандырдылар. Шул ук вакытта Росреестрның ачык кадастр картасы урамда бары тик 4 йортны гына таба. Ничек кенә булмасын, бу урамда кешеләр яши, һәм алар көн саен юлны кичү өчен кыенлыклар белән очрашалар. Тағы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.